1451 сайлау участогы үз ишин Россия һәм Татарстан гимннары белән башлый. Биредә 3 көн дәвамында иртәдән җанлылы хакимлек итте. Ял көне булуына карамастан кулына паспортын тотып, халык тавыш бирергә ашыга. Президент сайлауларының 3-нче көнендә район башлыгы да участокка килеп үз тавышын бирде. Аңа кадәр Разиф Кәримовны Зәй тарихына багышланган күргәзмә белән таныштырдылар. Участок комиссиясе әгъзалары белән исәнләшә, хәлләрен сораша. Бюллетень алып, буш кабинага үтә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Разиф Кәримов район буенча мөһим вакыйганың актив баруына сызыклый, киләчәгебезнең тагын да матуррак булачагына ышанам ди ул. Значит, безнең бу хокукыбызны якларга кирәк бит инде, килергә, үзебезнең тавышыбызны бирергә кирәк. Элек инде без әйтә торган һәрбер тавыш мөһим дип, ул инде бүген икеләтә мөһим. Шуңа күрә бүгенге чорда үзебезнең Россиянең, Татарстаныбызның, үзебезнең Зәйнең киләчәген сайлыйбыз. Әлеге участокта 1600 ләп сайлаучы беркетелгән, шуларның 20-се тәүге тапкыр тавыш бирә. Билгеле сәбәпләр аркасында килә алмаучыларны өйләренә барып сайлаталар. Главной задачей участковой избирательной комиссии является обеспечение открытости голосования. Кто впервые голосует на участке, раздаются подарки символические и поздравления. А для тех, кто не может принять участие по причине болезни, выезжает комиссия с наблюдателями. 3 көн дәвамында Россия халкы илебезнең булачак президентын сайлады. Районның 61 сайлау участогы иртәдән кичкә кадәр актив эшләде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.